Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Кайбер төбәкләрдә шагыйрь язучыларны эзләп табып булмый. Артык зур булган бер авыл бихисап күп талантлар бирә. Шундый гаҗәеп урын Башкортстанның Дүртөйле районы Әсән авылы. Бу авылда әдәбият классигы Шәйхзада Бабич туып үскән. Бүген 65 яшын тутыручы язучы, шагыйрь, әдәбиятчы галим, татар мифологиясе фәненә нигез салучы Галимҗан Гыйльманов шушы төбәктән. Ул өлкәннәр, балалар өчен татар әдәбиятын үстерү өлкәсендә актив эш алып бара. Язучы әсәрләрен рус, башкорт, чуаш, төрек, алман телләренә тәрҗемә ителгән. Замандашыбыз белән тулырак алдагы тапшырда танышыйк. Изгелек гөнаһларым бар, күңелемдә ак карам, китап актарган шикелле мәңгелекне актарам. Мәңгелектә бөтенесе, үткәнем, киләчәгем, туган көнем күз алдында, томанда киләчәгем. Үземнең күңел торышым белән, тоемы белән, халаты белән мин коллекционер. Мин гомер буе әйбер җыям. Баштарак җыйдым мин, ниндидер открыткалар җыйдым, ниндидер картиналар җыйдым, анысын иске китаплар җыйдым. Аннары кулъязмалар җыйдым, борынгыдан башлап, язучыларның, борынгы бабаларыбызның, аларның барысын да мин инде дәүләт архивына тапшырдым. Үзем домрада уйнаган кеше вакытында домралар, мандолиналар бар. Менә бу инде курайлар коллекциясе, чөнки мин Башкортстан ягыннан, мин курайлы яктан. Кара урман йоткан бу татар авылының тарихы хакында Хәлимнең күп төрле мәзәк тә, гыйбрәтле риваятләр дә ишеткәне бар. Иң хәтердә калганы сихерчеләр хакындагысы. Муллалар нәселе 4 малай. Безнең нәселдә бик күп шагыйрәне җанлы кешеләр. Әнкәй ягыннан бигрәк тә килә бу әйбер. Әнкәй менә шундый кеше, моңлы кеше, җырлы кеше, шагыйрәне кеше, шигырьләр дә яза ул. Миңа күрәсең шушы традиция юла күчкәндер инде. Әткәй һөнәр кешесе. Әткәйдән безгә һөнәр күчте. Таш эшендә беләбез, агач эшендә бурада бурыйбыз. Кулга очраклы гына 8нче сыйныф укучыларының иҗади язмалары килеп керде. Шуларны актарып утырганда, кайсыдыр дәфтәр арасыннан утлы чаккы кебек килеп чыккан һәм йөрәгемне өтеп алган юллар. Мәктәптән тора шәхеснең язмышы. Безнең укучылар һәр дәрестә менә бер укучым бар. Нинди дәрес өчен җавап биргәч, безнең яктагы укучы сорыйдыр менә минем. Ә син ничек уйлыйсың? Ягъни шушы сорауга ияреп шәхес формалаша башлый. Мин монда килгәндә инде һәр нәрсәгә дә фикеремне булдыра беләдер. Мәктәптә барыя 40 кешелек оркестр. Мин домра альтта уйнадым, нота буенча уйнадым. Мин укыган класс бүлмәсендә Шәйхзада Бабичның музее иде. Һәм гомумән укыганда ук әдәбият белән бәйлем дип уйладым. Мин бик бәхетле кеше, чөнки минем балачак хыял тормыш кашты. Шагыйрь булам дигән әйбер инде бу. Бабич булам дигән әйбер. Барыр юл сайлаган кебек, бастымда турам йөри. Бер башында кояш чыга, берсендә томан йөри. Кая барырга дигән бар бетендә мин шундый Казан турында уйладым мин. Менә шушы бер класстан беренче китеп, Казанга чыгып киттек, көтүмкә асып, Ломоносовка килеп җиттек, урамда кундык. Ике имтиханны бергәч, Мөхәммәд Мәһдиев белән Филарба Сафиуллина утыралар. Ике имтиханнан соң минем колакка әйттеләр алар. Гаримҗан, син кирдең инде диде. Ике имтихан бар әле, ике имтихан бар. Менә шуны әйттеләр. Менә шундый нишкә генә шундый күңелне дулкындырып торган әйберләр. Крестьян балаларының шулай килеп укырга керүе һәм кешеләрнең шул ачык булуы хәзер юк анда әйбер. Менә шунысы. Һәр башка төрле киләләр. Нидер җитми, нидер артык җанда. Ник тормышны шулай яраттым. Елар идем шашып, яшем киткән, зәңгәр күктән иңгән нур беткән. Яратырга яратылган җанны албастылар чыгып өркеткән. Безнең татар филологиясе бүлегенең
Үзенең отряды бар иде. Мин төзелеш отрядларында йөргәндә, шунда минем ярдәмче, раствор биреп торучы, кирпич биреп торучы кыз иде ул, Гөлнур. Ике кыз миңа шул ярдәм итеп тордылар. Берсе аны Гүзәлия Минкина. Бик атаклы кеше инде безнең әйбет. Икенчесе Гөлнур Сафина дигән кыз. Менә шушы ике кыз икесенең берсен сөйләп алырга тиешем әлбәттә. Мин ярдәмчеләрем. Шаяртып кына әйтәм мин моны, ләкин Гөлнурга шундук күз төште. Чөнки кечкенә генә, мөлаем, елмаеп кына тора торган ихлас. 5нче курста без берләштек. Үзәнлектә җылы, рәхәт. Әмма никтер һаман әле омтылышлы, хыялый карашларыбыз белән шул тауга күтәрелеп карыйбыз. Мин Бабич авылыннан. Шәяхзада Бабич дигән парольне әйтсәң, Бакыйурманчыда, Хәсән Туфанда, Нәкый Сәнбәттә, шулай ук Фатих Хөснидә, Рзәй Муратта барсы да мине кабул итәләр иде. Һәм мин алар белән дуслаша идем. Дуслашып, озак еллар аралаштым. Чөнки Шәяхзада Бабич ул бик серле бер пароль булып чыкты минем өчен. Шәяхзада Бабич, Галимҗан аның белән авылдаш. Һәм инде университеттагы устазы Хатип ага Госман да шуны исәпләптер бәлки, менә курс эшләре итеп, студентларның иҗади эшләре итеп шушы теманы бирә. Шәяхзада Бабичның ул көннәргә мәгълүм булган bütün әсәрләрен туплап, Зәңгәр җырлар дигән җыентыгында әзерләп чыгарды ул име. Устаз һәм шәкерт дигән әйбер әдәбиятта бик мөһим. Чөнки кеше үзигенә менә шушы мөхиттән башка, аралашудан башка, устазлардан башка берничек тә шәхес булып өлгерә алмый. Минем ул Хатип Госманнар, Нилизиевлар, фәнни устазларым, Исәнбәтләр минем мифология буенча. Әйтик, әдәбиятта мин Әмирхан Еники белән дус булдым. Әмирхан Еникиләр белән Сифат Хәкимнәрнең өйләренә йөргән кеше мин. Мөхәммәд Мәһдиев. Ул минем университеттан устазым. Мин университетта укганда ук, минем кайбер язмалар белән танышканда әйтә иде ул. Галимҗан син прозаик дип. Мин уйлабым да әле проза турында. Мин гомумән әле әдәбиятка керү турында уйламыйм. Яз, проза. Һәм мине җибәрде төшереп Татарстан китап нәшриятына редактор итеп. Язучылыкка юл шуннан гына дип әйтте ул. Үзәнлектә яшибез. Кояшлы, сулы, үләнле үзәнлектә. Каршыбызда тау, карлы, бозлы, ташлы, упкынлы. Иң беренче әдәби китабым менә шул Тузлы яңгыр. Тузлы яңгыр мине танытты. Хәтта мине данлык итте. Халык җылата укыла торган әйбер ул. Мин үзем дә аны укыганда җылыйм. Бер хикәя язып карамаган килеш шушы повестьне яздым мин. Мин аны иң беренче чиратта прозаик дип карар идем. Чөнки Галимҗан абый татар әдәбиятына, татар мифларын һәм аларны миф буларак өстәмә тигәп, сюжетка өстәмә, вакыйга итеп түгел, бәлки менә структура буларак кертеп җибәргән, шуның белән татар прозасын үзгәрткән прозаикка әйләнде һәм шулай бәйләнә дә. Су анасы сылу сакал, җир анасы җирән сакал, күк анасы көрән сакал, урман анасы бирән сакал. Мифик әдәбиятка, мифик иҗатка минем киләсе дә юк иде. Чөнки мин бала чактан, тумыштан башлап, безнең өйдә, авылда, безнең төбәктә гомумән йола дигән әйбер иң беренче урында иде. Йола ул, димәк, шушы миф инде ул, ышану. Мине ашама, мине эшмә, котым буйлап җанга төшмә. Тәңре хакына, җир су хакына, эшсәң менә шуны эш, капсаң менә шуны кап. Мифология бик аз өйрәнелгән иде. Мифологияны әкренләп, бөртекләп, җыеп, шуны әле җәмәгатьчелеккә сиздермичә менә үзе шушы тармакның, шушы юлның дөрес икәнлеген аңлап, шуның әдәбиятыбыз өчен, фәнебез өчен кирәклеген аңлап, бөртекләп җыеп барган. Һәм инде 5 томлык мифология буенча хезмәтләр әзерләгән.
Менә өстәлдә ята Албастылар дигән китабы. Реальлек белән хыял арасындагы шушындый юлны алып, менә шушындый әсәр иҗат итә. Сихреңне куарга миннән башка урын тап. Иметеме шул булсын, мәрхәмәтле кул булсын. Төштә туган әсәр, төшкә керде ул минем. Менә шулай троллейбуста барам, Бауманрама буенча эшкә килеп җитәм, йолып кителгән, минем качаганда килә төшкә әйберләр. Мин төшне бик нык төшкә игътибар итәм. Минем төшләрем гайри табигый төшләр. Албаста булу бик җиңел. Кеше сине рәнҗетсә, синең кешегә булган үчең сине албаста итә. Синең аянышлы язмышың сине албастылыкка этәрә башлый. Тормышта bütün мифларга, ырымнарга, ырымшырнарга ышана торган кеше дигән сүз түгел бу. Сорыйбыз, менә нинди мифлар бар, нәрсәләр бар, мен белән кайчан киңәшкән, сорашкан бар дип әйтегәндә, татар халкы элек ничек уйлаган дип. Ләкин ул бер генә вакытта да ниндидер ырымга ышанганын, ниндидер әйбергә ышанганын белмим мен. Майя урман кызы. Аны урман сәфәре белән аптырата алмыйсың. Шулай да берничә сәгать барганнан соң утырып хәл алырга булдылар. Майя Мин язганда гадәттә телевизор карыйм. Мин бер тукталып чәй эчәргә мөмкин. Куп кала балам. Мин чөнки энергияне түгәм. Минем йөрәге авырта. Бик кискенә берләр бар икән, йөрәкне тотып язам менә. Бер утырып 40 бит язмыйм мин, чөнки Аяз абының сүзе бар бит. Галимҗан, сүзнең тәме бетә икән, кит торып, йөреп кил. Тәмләнеп килсен каяндыр барып дип әйтәләр миңа. Без бик нык аралаштык. Һәм без телефонда бик күп сөйләштек. Ул хәтта менә үзенең соңгы сулышына алдыннан әле укый алмаганда Нәкия аңа кычкырып шушы албастыларны укыды. Хәзер дә ул укыла һәм инде шул юнәлештәге әсәрләрне башлап җибәрүче булды ул. Менә күрәсез, әдәбиятта нинди бурылыш ясаган кеше безнең Галимҗан. Гомер буе шушы дөньяда яшәдем. Башта Казан дәүләт университетында филология, шул ук студентлар бит инде алар язучы булып киттеләр. Язучылар берлегендә Фуат Галимулла улы чакыру буенча 6 ел. 80нче еллар урталарында күреп калган, аралашып калган Галимҗан иң беренче күз алдыма килде. Кара, бу егет шушындый бурычны үтәүдә бик кулай булыр иде. Әдәбиятта нинди булса бер күренеш булып ала. Шуннан җыелабыз да сөйләшәбез. Мин буларның фикерен белергә телим. Галимҗан менә мин ничек уйлыйм, шулай әйтеп бирә торган иде. Менә бу фикердәш дию ул очраклы кулланылган сүз түгел. Менә шул ягыда эшли башлагач миңа име ошады һәм инде әлбәттә бик нык оештыручы кеше. Хөкүмәттә бергә эшләгән чорларны да искә алсак, ул вакытта да Галимҗан абый үзенең җитдилеге һәм менә шул ук вакытта гадилеге белән дә аерылып торадыр. Вакыты белән Кабминга алып киләләрен эшчеләрне җыеп, вакыты автобусында иң хатын кызлар арасында да, бүтән анда Кабмин хезмәткәрләре арасында да аны бик яратып, һәм көн сайын аның мәзәкләрен, аның сөйләгән әйберләрен әле көн дәвамында яңадан кабатлап берсе-берсенә сөйли торган иде. Аның шул бер никадәр менә шулай кызык иттереп сөйли белүе һәм шул вакытта җитди иттереп һәр мәсьәләгә каравы белән ул аерылып тора һәм менә безгә, яшьләргә ул менә андый үрнәк булып та торды. Китап минем язмышымда. Язучы буларак та, укучы буларак та, редактор буларак та. Минем ул шул кадәр ошый торган эш. Яшь дусларым бар, минем дә өлкәнрәк кеше инде. Бергә барсында эшлибез, ешабыз, ештырабыз. Китаплар чыга. Ниндер яңа проектлар эшлибез. Кешенең бөеклеге һәм зурлыгы, шәхеслеге синең остазың кем һәм шәкертең кемнән тора. Гомерем буе менә гел шәкертләр булдырырга тырыштым. Казан дәүләт университетында Әллүки дигән әдәби берләшмә бар иде бит. Язучылар берлегеннән дә әле ул вакытта мен министрлар кабинетында эшлидем, ул яклап та. Һәм без шушы буынны тәрбияләдек. Әллүки әдәби берләшмәсендә ул безнең инде канат куеп өстерде дип әйтергә була. Ул безнең һәрбер шигыребезне анализлады, һәрбер проза әсәрен анализлады. Һәм аның үзенчәлеге шундай, ул остаз буларак
Гадәттә бит кеше тәнкыйть белән кешене үтерергә мөмкин. Ә ул нәкъ менә тәнкыйтьләү белән безгә юнәлешкән күрсәтәдер. Бүген инде минем глаголица, менә жюри әгъзасы буларак шундый тамгасы да бар. Мин шушы конкурсны күтәрәм бүгенге көндә. Киләчәктә татар прозасы бик әйбәт булачак. Бик нык өлгергән булачак, чөнки балалар бик җитди киләләр. Сабантуй газетасының алыштыргысыз редколлегия мөдире булды бит инде бик озак еллар буена. Галимҗан абый балалар дөньясын бик әйбәт белә торган кеше. Без инде язучыларны мәктәпләрдә очрашуларга йөриләр бит, әйме? Менә шул мәктәпләрдән кайтып керми торган авторлар арасында Галимҗан Гыйльманов та бар. Балалар өчен ул язган Язмышның туган көне дигән повесть бар иде. Ялкында ул 2003-2004 елларда басылып чыкты. Ул вакытта укучылар арасында анкеталаштырулар үткәрелә иде бит инде. Һәм иң яраткан әсәрегез нинди дигән сорауга бик күп балалар менә шушы Язмышның туган көне дигән әсәрен китергәннәр иде аның. Мин балачага күпме дәрәҗәдә һәм бала булып калдым. Минем бу әсәрләрдәге менә бу табигать персонажларым алар менә шул мифологик, шул шүрәле булсын, сонасы башкасы булсын, ләкин инде уйдырма бер персонаж булсын әйбит. Без ниндидер бер тормыш таҗы түгел. Без иң акыллылар түгел. Иң акыллы табигать. Иң акыллы менә шушы дөнья барышы. Галимҗан Гыйльманов көлү качмасын. Көннәр буе көлә Зилә, шундый көләч бер кыз. Ул күп көлүдән йөзе алсу, кала кеше кып-кызыл көлгән чакта ушы белән авызын каплап тора. Очып чыгып китмәсен дип көлүен саклап тора. Бүгенге көндә мин бик матур дөньяда яшим. Тыныч, дугалы һәм инде иҗат омтылышы белән. Иң мөһиме, менә тыл дигән әйбер бар. Гаилә. Язучы бит ул бик эмоциональ кеше. Бик тиз югала ул, бик тиз борчыла. Менә шунда аңа кирәк таяныч. Минем кызларым бик көчле. Алар бик укымышлы, шул вакытта бик акыллы. Димәк, тәрбиядә шулайрак булгандыр дип уйлыйм. Менә шундай матур гына тормыш. Мәңгелектәге юлларны белү ул әйбәт, кирәк. Гомер соңына итсә дә, киләчәк әйбәтрәк. Бүгенге менә шулар. Мин Әзиз Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.